Капиталь төзекләндерүдән соң шәһәребезнең якты кыңгыз балалар бакчасы үз ишекләрен ачты. Ачылыш тантанасы мәртәбәле кунаклар һәм район җитәкчелеге катнашында узды. 70нче елда салынган бакчада төзекләндерү эшләре агымдагы елның июль аенда башланган иде. Быел бинаның эчке өлеше төзекләндерелгән булса, киләсе елда тышкы эшләр башкарылачак. Территориясе рәткә китереләчәк, диде район башлыгы. С 8 числа уже детишки возвращаются. Мне вот вчера докладывали о том, что более 100 детей уже, значит, оформлены и уже ходят, но примерно еще 20-30, значит, человек, детей мы еще можем принять. Бинада кайнар һәм салкын су системасы ишекләр алыштырылды, идән, түшәм, бакчага керү өлеше яңартылды. Шулай ук төркемнәр өчен кирәкле әйберләр, яңа җиһазлар алынды. Хәзер исә бакчада җылы, уңайлы. Бирегә 8 төркемдә 100дән артык бала йөри. Ачылу тантанасы ремонт эшләрендә үз өлешен керткән хезмәткәрләргә район башлыгының рәхмәт хатларын тапшыру белән тәмамланды. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.